балачакка кайттык. Балачак үзенең күңелле җырлары белән кадерле. Ә шулай да һәр заманның үз җыры. Бүгенге буын балалары нинди җырлар җырлый? Бүгенге җыр дәресебез гадәти генә түгел. Әйдәгез, дәрескә рәхим итик. Балалар, biz bugün бик матур җыр өйрәнәбез. Фатхрахман Ахмадиев көе, Гөлшат апа Зәйнәшева сүзләре «Кояш гомере» дип атала. Дәрес барышында җырның тарихы белән дә танышып китик әле. Гөлшат Зәйнәшеваның «Кояш гомере» шигыренә язылган җыр тора-бара бер кыз бала җыр чыгарды исеме ала. Бала әни гомеренең мәңге дәвам итүен теләп кояшка тиңли. Әлеге җырны төрле буын артистлар үз репертуарларына ала. Шулай да ул халык күңеленә Зифа Басырова, Габдулла Рәхимкулов башкаруында уелып калган. Әлеге җырлар безнең Татарстан радиосы фондында бүген дә саклана. Бер кыз бала җыр чыгарган, агышлап әнисенә, әйдә әнем җырлыйк диеп, өйрәткән әнисенә. Кояш гомере телим мен әнием сиңа. Фатхрахман абый үзенең әйтәм бит кешелеклеге белән миңа үрнәк булган, характер белән үрнәк булган кеше ул истә калды. Беләсезме, кайсы заманда булсын, нинди яшьтә булсын кеше, шуның күңелендәге ул әниләргә багышланган җыр бит ул. Чынлап та менә Фатхрахман абыйны искә төшергәндә гомер бик тиз үтә. Менә аның мин гадәттә менә нинди җыр ишетәм, аны язган кешеләр күз алдыма килә. Бу җырны детсад балалары булсын, шуннан шулар җырлый башлыйлар. Рухи тәрбия өлкәсендә нәкъ менә ягымлы аваз белән шагыйрьнең фикерен композитор моңга көйгә салып, һәм шушыны җырчы ике шәхеснең фикерен туры китереп, шушылар үзенекен кушып иҗат башлана. Күренекле композиторлар булсын, Заһид абыйлар булсын, Хаснулла абыйлар булсын, Әнвәр абыйлар бөтенесе шулар янында үзешән композитор дип атанган ул. Ул бит шушы бик композиторлар рәтендәге иҗатчы кеше булды бит ул. Менә аның әһәмияте шунда. Мин бит инде аларның җырларын җырлап үскән. Аларның мемлекетләрен җырлап көйләп үскән. Шушыларның чит илләрдә дә чыгышырга туры килгән икән миңа. Шушы татар җырларын җырлап, шунда чит илдәге кешеләрнең сокланып карап, миңа шаккаттым. Менә татарның моңа көе ул бөтен милләтнең күңеленә ята торган икән. Мин кар җәмгыятендә эшләгәндә шунда керәдер бит ул. Мин анда җаваплы секретарь булып куйдылар мине. Шунда анда баян бар иде. Шушынан соң кар баянны күреп, ала да уйный башлый. Фатхрахман абыйның да җан җылысы, менә бөтен фикере дә, моңы да, уйлары да, аның күңеле ничектер җылы күңелле кеше дип әйтер идем мин. Язылган шигырь җыр булмый, ә Гөлшат апаның таланты аның шигырьләренең җырлап торуында. Без бүген Гөлшат Зәйнәшева турында истәлекләрне аның кызы Асия Зәйнәшева белән барлыйбыз. Кояш гомере дигән җырны минем әнием композитор Фатхрахман Ахмадиев белән бергә язган. Фатхрахман абый ул хәвәскәр композитор иде. Билгеле сугыш елларында, сугыштан соң авылларда музыка мәктәбе юк иде. Шуңа күрә ул үзе баянда уйнарга өйрәнгән, үзе бик матур уйныйдыр, матур җырлыйдыр. Беләсезме, минем хәтердә балачактан ук мин аны хәтерлим. Ул безнең өйгә еш киләдер, алар әним белән дуслар. Бик матур, сөйкемле, ягымлы кеше иде ул. Аның җырлары бик популяр иде. Ләкин аның гомере озын булмады. Ул 56 яшьтә гомере өзелде. Әнием Фатхрахман Ахмадиев турында статья язган. Аның исеме Табигатьнең моңлы баласы дигән. Анда да ул статьяда берничә җөмлә бар җыр турында. Уланда булай дип язган.
Кыяш гомере дигән җырыбызны кызык кына язмышы булды. Ул җырны 1963 елларда Ялкын журналы редакторы Роза Хафизова аналарга багышланган җырларыбыз юк, бер җыр язгыз әле дип сораган. Һәм бу җыр бик тиз арада язылды. Әни шигырьләрне язды, Фахтрахман Ахмадиев музыка язды, бик тиз арада популярлашты бу җыр. Халык бик яратадыр радио тыңларга. Итәнге концерт, көндезге концерт, кичке концертны көтеп, халык көтеп тыңлыйдыр яратып. Балалар тапшырулар да бар иде. Итәнге сәгатьтә 10-да микән, 11-дә микән аның редакторы Нәсима Ахмәтҗанова иде. Алар бергә пединститутта укыдылар әнием белән. Алар бик тусы һәм Нәсима апа сөйләдер, безгә бик күп редакциягә хатлар килә, шушы җырны сорыйлар, тапшырыгыз дип. Менә шуңа күрә балалар тапшырында да бу җыр еш яңгырыйдыр. Җырны шишмәләр ишеткән, кошлар отып алганнар, сандугачлар һәм тургайлар, матур көйгә салганнар. Кояш, кояш мәңге балкый, мәңге нур сибә. Кояш гомере телим әнием сиңа. Бу җыр безнең менә бала чактан элек бит радиодан концертлар еш көндә иртән кич буладыр. Һәм бу җыр бик еш яңгырыйдыр. Алай булмаса мин аны отып теге хәзер хәтерләмәс идем. Хәзер дә ул бик актуаль җыр. Ул үзе шул хәтле ничектер җиңел вальс ритмында язылган, үзе минорный тональностьта булса да, шул сүзләргә бу мелодия тәңгәл килә. Шул хәтле җиңел ул отыла, халыкка кереп китә торган музыка. Гади һәм ул примитивлык гади түгел, шундый гади югары зауыклардан килеп. Кеше күңеленә керә торган шундый музыка. Бик кызганыч, безнең күп кенә менә хәвәскәр композиторлар булып калдылар. Без белмәсәк, аны Фахтрахман Ахмадиев язган дип. Ул халык җыры кебек яңгырый. Шундый дәрәҗәгә күтәреп була бу җырны. Әлеге җырны без бүген әйдәгез бергәләп җырлыйбыз. Ул буыннардан буыннарга дәвам итсен. Әниләрнең кадере еллар узган саен арта. Кояш
Балалар ошадымы сезгә җыр? Бик ошады.